Что знаете вообще про озеро Кабан? Ну, в общем, когда Казань напал Грозный, то поместили все вот эти сокровища, всю казну, 6 бачков, их сложили и кинули в озеро Кабан, дабы, ну, чтобы все не забрали. И, к сожалению, они все были убиты, те, кто знал местное нахождение этого всего сокровища. Biz bugün şuşa yal günündə Qazan şəhəri məktəbləri arasında Qazan sirləri degan kviz oyun ötkərdik. Bu oyunun məqsədi şunda idi. Ул да булса eski Qazan tarixi, eski Tatar bistəsinin tarixi, mədəniyyəti, Tatar mədəniyyəti белән tanıştırу, şəxslərimiz белән tanıştırу, istəlikli binalar, danlıqlı yurtlarını күрсәтү балаларга һәм алар şuşa Tatar bistəsinin sirlərin, Qaban Көлінің sirlərin bilib, шундый максатлар белән оештырылган иде бу уен. Монда 16 мәктәп катнашты, бик көчле гимназиялар, лицейлар, барлыгы 180 кеше булды, җыелды. Волонтерлар безгә күп булыштылар. Яхшы бүләкләр алдык мәктәпләр өчен инде. Иң мөһиме, менә алар күрделәр Татар бистәсен үз күзләре белән. Кем ул Мәрҗани, кем ул Апанай, кая ул Апанай мәчете, кая ул Каюм Насыйриның урамы, Тукай, Юнысов мәйданы, Кабан күле, кая Казан хәзинәсе яшерелгән. Менә шундый сорауларга алар җаваплар эзләделәр. Казан тарихы турында булды. Казан хан хәзинәсе турында күбрәк белдек. Безнең өчен бу бик тә кызыклы уен булды. Ребята впервые, значит, знакомятся с историей Старо-Татарской слободы и сами своими глазами видят, как она выглядела, знакомятся с культовыми учреждениями, видят дома, в которых жили татары в конце 19-го, начале 20 века. Это очень полезно, познавательно и в любом случае расширяет их познание в истории своего родного города.